Шушы матур җомга кешендә сезне Саба дулкыннары телевидениесе кайнар сәламли. Бүген 25 апрель кешендә Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышы. Бүгенге чыгарылышның кайбер темалары турында кыскача. Саба муниципаль районында җир кишәрлекләре булган крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалык башлыклары катнашында район мәдәният йортында киңәшмә булып үтте. Районыбыз кырларында язгы кыр эшләре тулы куәтенә дәвам итә. Махсус хәрби операциядагы егетләргә гуманитар йөк әзерләү буенча районыбызда актив эш алып барыла. Саба муниципаль районында җир кишәрлекләре булган крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалык башлыклары катнашында район мәдәният йортында киңәшмә булып үтте. Аның эшендә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хасаншин һәм Россельхознадзорның Татарстан буенча бүлек белгечләре катнашты. Район авыл хуҗалыгы җирләренең 4750 гектар мәйданы бүгенге көндә фермерлык белән шөгыльләнүче һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар тарафыннан куллануда исәпләнә. Әмма аларның бөтенесе дә җирләреннән тулысы белән файдаланып бетерми дип чаң суга Россельхознадзорның Татарстан бүлеге белгечләре. Кулыгызда җир бар икән, ул эшләргә тиеш дип белдерә алар. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы җирләре ул эшләргә тиеш, ул продукция җитештерергә тиеш, аннан оттачы булырга тиеш. Шуңа күрә инде бүгенге көндә күп основной безнең бүгенге көндә таләп ул җирләрнең эшкәртелүе, аларны файдалану. Саба районында шул кадәр эшкәртелмичә ята торган җирләр күп дип андый фикер юк. Но узган ел безнең 2 случай булды инде ул андый. Өчәү иде, берсендә колхозга бирелде. Аларга инде ул тиешле чаралар күреләчәк. Инде личный подсобный хозяйстволарга, ИПХларга килгән вакытта бүгенге көндә менә бу чәчүләр беткәннән соң инде безнең фикер Саба районы буенча мондагы исполком белән, управление белән берлектә чыгып, аның җирнең хуҗалары белән ул җирләрне карап, ул җирләр бүгенге көндә файдаланыламы, дөрес файдаланыламы, файдаланмасанда нинди җитешмәгән яклар бар, аларны карап, ул кимчелекләрне бүгенге көндә бетерү буенча эшләргә. Тагын бер төп мәсьәлә ул авыл хуҗалыгы җирләренә куркыныч тудыручы карантин шүп үләннәре. Бигрәк тә бу исемлектә Павелика, Амброзия кебек паразит үсемлекләр зур урын алып тора. Алар төрле җирләрдә ашлык, чәчүлек орлыклары алганда кайта. Шуңа күрә аларны сатып алганда чисталыгына, сыйфатына игътибар бирергә кирәк ди Россельхознадзорның фитосанитар, ашлык сыйфаты күзәтчелеге һәм орлыкчылык контроле бүлеге дәүләт инспекторы Мөдәррис Фәттахов. Бүгенге көндә карантин шүп үләннәре Татарстанда дагы хәзер барлыкка килә башлады. Чөнки ул инде әкрен генә керә, аның бит ареалы, например, зурая. Ул бит әйтик иң куркынычлары булып безнең бүгенге көндә амброзия тора. Амброзия ул өч төрле, например, трехраздельный бар инде, многолетний амброзия бар. Аннасы инде безнең павеликалар бар хариме. Менә Нурлат районында гына безнең теге шауыштырмашан иткәндә караган вакытта онда бик нык басып киткән амброзия, трехраздельный, ул теге аны көрәшү чаралары куллансалар дагы ул барбер үзенекен итә, например, яңа төрле территорияларны һаманда басып ала. Киңәшмәдә шулай ук Татарстан Республикасы дәүләт техник күзәтчелегенең Саба районы бүлеге начальнигы Ильяс Ибрахимов, Саба районы авыл хуҗалыгы идарәсенең җитештерү бүлеге начальнигы Ринат Нигъмәтҗанов һәм прокуратура хезмәткәрләре чыгыш ясады. Алар авыл хуҗалыгы техникаларының төзеклеген тәэмин итү, файдаланылучы җир кишәрлекләрен вакытында теркәп, хисап эшен чагылдыру турында фермерлык һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклары башлыкларына тәкъдимнәрен җиткерделәр. Район башлыгы Рәис Миңнеханов җир кишәрлекләрен биләүчеләрне бу эштә һәр таләпне үтәп эш итәргә чакырды. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсе игенчеләре быелгы язгы кыр эшләрендә дә сынатмыйча эшлиләр. Җилле, коры һава торышы да ашыгуны таләп итә. Атна башында алар язгы чәчүгә керештеләр. Басу авыл кешесе өчен тормыш, аннан башка ул яшәешне күз алдына да китерми. Басуларның кардан оршыла башлаганы да кызыксынып күзәтә ул. Һава торышында карап кына тора. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә язгы кыр эшләре тулы куәтенә бу көннәрдә дәвам итә. Бу атнада дүшәмбе көнне алар чәчүгә керештеләр. Иң элек Мамалай авылы янында 81 гектарлы басуда борчак чәчелсә, икенче көнне янәшәдәге 80 гектардан артык басуда 1 еллык үлән чәчүне тиз арада башкардылар. Чәчү эшләре төгәлләнгән
җибәрелгән басуларны тиз арада Александр Востриков һәм Данил Исмәгыйлевлар катоклауга да керешәләр. Семена һәм ашлама ташуда 3 КАМАЗ машинасы эшли. Борчак чәчтек, моны 81 гектарлы басуга аны иртәнге якта тамамлап, икенче басуга күчтек. КАМАЗ 5 чәчәбезгә. 3 КАМАЗ, 1 КАМАЗ ашлама, 2 КАМАЗ семена чыгара. Бай эшне җиткезәбез инде, эшлибез әйбәтләп, бай шул суд көбе басуда эшлибез инде. Сатыш бүлекчәсе игенче механизаторлары бу көннәрдә 200 гектарда арпа, 160 гектарда 1 еллык үлән, 130 гектарда борчак һәм 20 гектарда солы чәчтеләр. Сабаның сатыш бригадасында безнең 3961 гектарда сөрүлек җирләре бар. Моның 400 гектарында көзге культуралар, 1080 гектарында күп еллык үләннәр, язгы сабан культураларына килгәндә 600 гектарда арпа культурасы, 450 гектарда язгы бодай культурасы, 130 гектарда борчак, 120 гектарда солы, 330 гектарда 1 еллык үлән, 200 гектарда күп еллык үлән һәм 520 гектарда кукуруз чәчәргә планлаштырабыз. Көзге культураларга килгәндә безнең быелгы сыелны Аллага шөкер яхшы. 5-6 апрель көннәренә чыгып, сыек кас ашламасы сиптек һәм күп еллык үләннәргә килгәндә барлык мәйданнарны даган томырдан тукландырдык, чәчкеч белән керттек ашламаны. Барлык күп еллык үләннәрдә, көзге культураларда, зәпләр даган дым каплату эшләре тәмамланды бүгенге көнгә. Хуҗалык игенчеләре алдында җирдә дым бар вакытта агротехник таләпләргә туры китереп, язгы чәчүне кыска срокларда тәмамлау бурычы тора. Югары уңыш алу өчен игенче механизаторлар көнне төнгә ялгап 2 сменада эшлиләр. Хәзерге вакытта 200 гектардан артык мәйданлы басуда арпа чәчүгә керештеләр. Шул ук вакытта борчак чәчү эшләре дә тәмамланып килә. Яшел хәтфәдә тишелгән уҗымнар, офыкларга кадәр сузылган иген басуларына карап күңел Вакытында шифалы яңгырлар яуып, бәрәкәтле имин еллар килсен иде. Махсус хәрби операциядагы егетләргә гуманитар йөк әзерләү буенча районыбызда актив эш алып барыла. Райондашларыбыз берләшеп маскировка шелтәрләре уру эшендә башкаралар. Иләбәр авыл клубында якташларыбыз язмышына битараф булмаган Эзмә авыл җирлеге халкы тырыш хезмәт сала. Әлеге киң күңелле ханымнар белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Бүгенге көндә Иләбәр авыл клубында эш кайный. Авыл активистлары маскировка шелтәрләре үрә. Мондый шелтәрләр һичшиксез хәрбиләр өчен кирәк. Бу бик зур ярдәм, чөнки дөрес ясалган маскировка пилотсыз камералардан һәм дошманның башка күзәтү һәм разведка системаларыннан яшереп гомерләрен саклап кала. Гомумән, Иләбәрдә гуманитар йөкне 2024 елда ук әзерли башлаганнар. Бу эшне башта үзебезнең авылыбызда бик күп яшелчәләр киптереп, аларны ашытып үзебез тутырдык. Гуманитарканы үзебезнең авыл егетләренә именно итеп җибәрдек. Бөтенесенә дә. Аннары соң яңадан кыш көнне шул эшләрне эшләдек. Җәй көне аннары соң чәкчәкләр пешердек. Бик күп чәкчәк пешердек. 800дән артык чәкчәк пешердек biz. 800 кило булмый торгандыр инде ул контейнер була инде 800 контейнер чәкчәк пешердек. Аннары соң тукмачлар кистек. Салфеткалар ясадык апаларыбыз белән. Шундай эшләрне башкардык. Штабка безнең менә шул чәкчәкләребез итле, тукмачларыбыз итле, чәйни наборлар ясыйбыз. Менә ураз аенда 200 пакет чәйни набор ясап иттек без. Ул чәйни наборга 2 упаковка җимеш упаковать итеп тыгылды. Конфетлар, печеньелар тагып, шайтып 200 набор чәйни набор иттек штабка. Иләбәр авылында барган әлеге күмәк изге эшкә Өтернәс, Эзмә һәм Шикшә авылы халкы да бик теләп кушыла. Клубның ишекләре сәгать 7дә ачылуга, алар шунда ашкына. Сәгать кичке 10га кадәр алар хезмәттә. Кеше күп җыелган очракта бер көндә 1-2 маскировка шелтәре үреп бетерәләр. Хәзер инде остары беткәннәр, җитез кулларына күз иярми. Изге эш башкаручыларның күпчелеге лаеклы ялдагы апалар. Агымдагы ел башыннан 42 шелтәр үрүгә ирешкәннәр. Көндез килә алучылар шелтәр үрү өчен шималны кисеп әзерләп куялар. Бөтенебезгә бердән булып эшләгәч, эшебез дә тиз бара инде. Менә бу соңгысындагына да 15 сит үреп тапшырырга дип планлаштырабыз. Инде егетләребезгә барып җитеп, аларның гомерләрен саклап, исән-сау егетләребез җиңеп, сау сәламәт булып йортларына кайтуларын
көтеп калабыз инде. Волонтерлар арасында Иләбәр авылыннан солдат анасы Миләүшә Гайнетдинова да бар. Аның улы Азат армия сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң 1 елда өйдә торырга өлгерми кала. Мобилизация башлануга аңа чакыру килә. Бүгенге көндә хәрби Луганск өлкәсендә хезмәт итә. Отделение командиры булды. Хәзерге вакытта сержант булып хезмәт итә. Батырлыгы өчен аңа күп орденнар, медальләр бирделәр инде. Шул ул безнең горурлыгыбыз, бик сагынып көтеп торабыз инде кайтуын. Маскировочный сетләр кирәк булу сәбәпле инде шушы авыл кешеләре, авыл халкы белән берлектә акчалар җыеп, балаларыбызга, шунда булган солдатларыбызга маскировочный сетләр өрәбез. Иң кирәклесе шушы хәзерге көндә маскировочный сеть. Шуңа күрә инде тырышып шушы маскировочный сетләрне үреп бирәбез. Шунда килгән апаларга, шушы сетне үрегә оештырган апаларга бик зур рәхмәт инде. Изге күңелле ханымнар салфеткалар туры белән дә шөгыльләнәләр. Алар пакетларга төрелеп штабка җибәрелә. Бу салфеткаларны 25 сантиметрга 25 сантиметр итеп кисәбез башта. Аннары соң як-якларын бүкләп, ниләр чыкмый, җипләре чыкмый торган итеп, шушылай итеп бүкләп салфеткалар ясыйбыз. Аннары упаковать итеп, 50-шәр, 100-100 итеп, пакетларга упаковать итеп, собага штабка җибәрәбез инде. Марлыларны алган чиракта, марлыларга безнең апаларыбыз хайыр акчалары бирәләр. Шул хайыр акчаларга марлыларны алып кайтабыз. Кая 10 метр, кая 50 метр, кая 20 метр шайтып алып кайтып, шушы салфеткаларны, шушлайтып апаларыбызга салфеткаларда ясыйбыз. Авыл киленнәре үзләренең сандыкларында булган материалларны барлап Резида Пажамаловага тапшыра. Ул буш вакытында бирелгән тугмалардан эшкә киемнәр тегә. 2000 ярымнан артык трусик тиктем инде мин. 700 рюкзак тиктем. Ул рюкзакларны иске джинсалардан, кем нинди материал бирә, шулардан тиктек. Резинкаларын үзебез алабыз. Менә бер трусикка китә 1 метр материал, 1 метр резинка. Күп вакытта үзебез алабыз, кайсы вакытта инде ярдәм итеп бирәләр кемдер булса, үземнең туганнар бирәләр, резинкага алырсың дип ясарсың, сатып алырсың дип. Штабтан да алабыз. Илебез язмышына битараф булмаган райондашлар кулдан килгәнчә егетләргә ярдәм итәргә тырыша. Маскировка шелтәрләре кемнең дә булса гомерен саклап кала икән, алар өчен күңелдән куана. Һәркемгә бу изге эшләрендә уңышлар юлдаш булсын. Махсус хәрби операциядә катнашучы батырларыбыз белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Ленар Юсуф улы Юнысов 1972 елның 11 маенда Мингәр авылында туа. 1992 елда гаилә кора. Тормыш иптәше Лейсән Гафур кызы белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Ленар Юнысов 2024 елның 30 сентябрь көнендә махсус хәрби операциягә контракт нигезендә китә. Аңа кадәр сак хезмәтендә эшли. 30 октябрь көнне Украинаның Селидово шәһәрендә барган сугышларда хәлак була. Вафатыннан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Әлеге орденны аның тормыш иптәше Лейсән Гафур кызы Юнысовага тапшырдылар. Минем тормыш иптәшем Юнысов Ленар Юсуп улы 30 сентябрь 2024 елның контракт төзеп хәрби операцияга китте. Украинада бара торган. Аңын инде ул бик нык әзерләнгән. Безнең инде өйдә алып турыда сөйләшүләр буладыр, чөнки аның ватанпәрвәрлек хисләре бик көчле иде. Һәрбер Украина турында, менә шунда барган, шул җирлектә барган сугышлар барганда ул инде бик борчыладыр янда халык турында. Анда мин барга тиеш. Безнең ир-атларның бурычы илне, ватанны сакларга. Безнең бабайлар да шул җирләрне азат итүдә катнашкан бит. Ничек инде шушындый хәлләрне булдырып була дип ул инде малайларына да шуны әйтәдер. Безнең өйдә инде гел сугыш турында кинолар, сугыш турында, элекеге 41 елгы фин сугышлар турында, революция вакытындагы вакыйгалар буенча дагы әңгәмәләр гел буладыр малайлары белән, инде уллары белән. Менә шушындый ватанпәрвәрлек хисән электән булганлыктан ул инде шушы фикергә килеп 30 сентябрьдә
контракт төзеп сугышка китте. Һәм инде сугышка киткәч башта аларны өйрәтүләр булып узды бит инде. 2 атналык өйрәтүләрдән соң аларны Селидово шәһәрендә азат итүдә инде шул направлениегә кертеп җибәреп, Селидово шәһәрен азат итүдә катнашты. Хәбәрдә тордык. Ул инде шалтыраткан сайын монда калай куркыныч түгел, борчылмагыз. Ашарга да җитә, боеприпаслар да бар. Дип эштә инде ул эшләгәндә дәген хезмәттәшләре белән гел яхшы мәгълүмат иде. Аларга да күп сәламнар әйтеп, мәктәпне бик яратадыр. Соңгы эшләгән урыны гимназиядә иде бит инде аның. Укучыларга күп сәлам, сораганнарга күп сәлам дип әйтәдер. Без җиңеп кайтабыз. Монда барсы дагын боевой дух дип әйтәм инде, шундай егетләр җыелган дип әйтәдер. Һәм инде менә 30 октябрьдә ул инде вафат булган. Хәбәре килде инде 8 ноябрьдә. Бу хәбәрне ишетү инде бер дә рәхәт булмады. Без инде үзебезнең әтиебез белән, Ленарым белән бик горурланабыз. Чөнки бар ират тагын ватан кушты дип кенә чыгып китә алмый. Гаиләсен калдырып, рәхәт тормышны калдырып, уйышкан тормышны калдырып китә алмый. Аның инде менә бу адамы, аның нихәтлек олы йөрәкле булуын, илебезне, ватаныбызны яратуын күрсәтә. Һәм инде алга табада улларына зур үрнәк булып тора. Бүйік Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы алдыннан тыл ветераннарына бүләкләр тапшырылды. Байлар сабасында яшәүче Шәмсетдин Минхажев та Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның бүләген һәм открыткасын кабул итеп алды. Минхажев Шәмсетдин Минхаж улы 1929 елның 17 ноябрендә Саба районы Юлбат авылында 5-нче бала булып дөньяга килә. Мәктәпне тамамлаганнан соң 1949 елның июлендә армия сафларына алына. 1952 елда армиядан кайткач, Зөя шәһәрендә май заводының 1 еллык курсларын тәмамлап, 1953 елдан Саба май заводында өлкән мастер булып эшли башлый. Шунда 40 ел эшләп, 1996 елда лаеклы ялга чыга. Калининградский облыста булдым. Немец шерінде. Онда хезмәт иттек инде армияда. Онда гел җимберекләргә инде без барганда. Шул стеналар тырпаеп кына торадыр. Онда бергонлар килеп толган инде, немецләр юк инде. Зур бәйрәм алдыннан инде шул җыллар тыныч булсын инде, сугышлар бетсен инде. Һаман да шул хәзер рәхәт яшибез инде, бүтән нәрсә бар, ашарга эчәргә. Бик рәхәтле инде. Лек bir авырый тормышлар сугыш вакытларында. Тырмада да йөрдем, сукада да йөрдем. Юлбатта чагында Улахата Варажил колхозы Юлбатта. Атлар начар инде, начар булса да күтәреп торгызалар. Шәмсетдин абый тормыш иптәше Сания апа белән 2 кыз, 2 малай тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә 9 онык, 5 оныкчыкларын сөеп бәхетле гомер итәләр. Бүген Россиядә һәм чит илләрдә 7-нче тапкыр җиңү диктанты традицион акциясе узды. Әлеге мөһим чарадан Саба районында читтә калмады. Саба аграр көллиятендә, гимназиядә, Саба урта, Икшерма кадет, Шәмәрдән, Килдебәк, Тимершык мәктәпләрендә җиңү диктанты тестларын эшләделәр. Узган атнада Саба аграр көллияте базасында вакансиялар ярминкәсе үтте.
Ярминкәне районның халыкны хезмәт белән тәэмин итү һәм мәшгульлек үзәге белгечләре оештырды. Җитәкчесе Илнур Хәбибуллин белдергәнчә, ярминкәне аграр көллияттә үткәрүнең төп максаты килгән халыкны бу уку йортында нинди белгечлекләр алырга мөмкинлеге белән якыннан таныштыру. Биредәге уку шартлары, күрсәтмә әсбапларны карауны да оештырдылар. Районның халыкны хезмәт белән тәэмин итү һәм мәшгульлек үзәгендә 13 кеше эшсез сыйфатында теркәлгән. Вакансиялар ярминкәсендә 22 кеше катнашты. Ярминкәдә 6 оешма вәкиле, балалар бакчалары, шифахана, җәмәгать туклануы, район матбугаты, спорт оешмалары эш сораучыларга 13 төрле вакансия тәкъдим итте. Хезмәт һәм мәшгульлек үзәге белгечләре чарада катнашучыларга үз эшләрен башлап җибәрү мөмкинлекләре турында да сөйләделәр. Республикабызда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Хәтер бакчасы халыкара акциясе уза. Акция тарихи хәтерне саклауга һәм илебез азатлыгы өчен гомерләрен биргән геройлар исемен мәңгеләштерүгә юнәлдерелгән. Саба урман хуҗалыгы әлеге акция кысаларында бу атнада районыбызның Төбәк авылы янында 28 гектар мәйданда агач үсентеләре утыртты. 83 мең төп нарат, каен, акация агачлары үсентесе утыртылды. 22 апрель көнне Саба район үзәк китапханәсендә Хәтер яши китап битләрендә горурлыгы булып халкымның дип исемләнгән әдәби чара булып узды. 2025 ел Ватанны саклаучылар елы уңаеннан үткәрелгән әдәби кичәнең кайбер мизгелләренә күз салырга чакырабыз. Әдәби кичәгә кунак итеп якташыбыз Татарстанның атказанган матбугат һәм масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәре Люция Шәрәфиева һәм Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы журналист Гөлүсә Закирова чакырылган иде. Кичәнең беренче өлеше Люция Шәрәфиеваның Олы Кибәше авылының Хәтер китабы турында булды. Якташыбыз китапның ничек язылуы турында сөйләде. Хәтер китабы буенча да әлдә ярый язып калганмын дим. Ул вакытта әле бит әбиләр, бабайлар да шушы сугышларны күргән бабайлар да әбиләр дә бар иде, тылда эшләгән әбиләр дә бар, аларның истәлекләре белән дә менә шул китапларны язган вакытта инде аны үзең генә язмыйсың инде, аны сиңа кемдер этәргеч бирүче дә була, менә шушы мәктәп укучылары, мәктәп укытучылары, мәдәният хезмәткәрләре, китапханәчеләр, авылдашларың шулай итеп бергә язган вакытта гына халык ярата торган, халык яратып укырдай китап туа. Люция Шәрәфиеваның авылдашлары, Олы Кибәше авылы китапханәчесе Гөлүсә Фатыйхова, Саба районы социаль яклау бүлеге җитәкчесе Лилия Гайнетдинова китап турындагы фикерләре белән уртаклашып, авторга изге теләкләрен җиткерделәр. Кичәнең икенче өлеше Саба урта мәктәбе укучысы Булат Мәүлинның, язучы Гөлүсә Закированың Энекәш повестеннән өзек сөйләү белән башланып китте. Әсәрдәге бабай образының прототипы исә якташыбыз Тимершик егете Илнар Алтынбаев. Кичәдә аны тормыш иптәше Гүзәл ханымда катнашты. Гомумән, Гөлүсә Закированың Энекәш повесте татар әдәбиятында махсус хәрби операция темасына багышланган беренче әсәр булуы белән дә кыйммәтле. Китап үзенең язмышы белән туды. Мин аңа бердә тегенчектер аптырамыйм, чөнки Энекәшем дә шундыйрак кеше иде, әлбәттә тормышны ярата иде. Ул яшәргә омтылды. Ул бер вакытта да ниндидер үкенечле хисләр белән анда китеп харап булам дигән сүзләр белән сөйләмәде. Ул һәр вакытта да безгә аның гел тыныч булды, аның анда бар да яхшы дигән фикер белән бар. Тик менә миңа апасына гына безнең калганнар инде әтиәннәр ул яктан бихәбәр булып тордылар. Без аларны сакладык. Бүтән кашлыклы уйлардан үзара сөйләшкәндә генә әзрәк күңелен бушата иде инде. Аңа да кирәк бит инде, ул да арый име. Алар да кешеләр. Шулай иттереп менә ул яраланган иде. Яралангач кайтырга вакыты булды аның. Дәваланырга инде менә отпускка кайтырга тиеш иде. Шул арада без аның белән бик озак сөйләшеп, әлеге әсәрнең калыбын эшләдек дә ул кайткач карап чыгарга тиеш. Ләкин ни сәбәпледер ул кайтып җитә алмады. Аларның взводын бөтенләй белән диярлек алсызлыкка керттеләр. Һәм шунда инде бер көндә 5 егет анда һәлак булды. Мине шартлады ул, эләкте. Алсызлыкта һәм шушы вакыт мин китапның туу тарихын шулай дип әйтәм, кул язмасын танышыр өчен генә Казан утлары журналына биргән идем һәм шул көнне аның һәлак булган хәбәр килде. Һәм әлеге китапны бастырып чыгарга алынды. Менә безнең минем коллегалар, каләмдәшләр, Татмедиа ширкәте мин аларга бик рәхмәтле. Бер күңелеңне бушатасың. Күңел ул минем гаилә тарихы дип кенә язсаң тынычрак минем гаилә тарихы, ләкин ул минем гаилә тарихы түгел, бу ил тарихы. Ләкин ярамаган әйберләре дә бик күп, башкасы да бик күп. Мин әйтәм, мин монда Татмедианың теләктәшлеген тойдым. Алар миңа әгәр дә ярдәм итмәсәләр, теләктәш булмасалар,
бәлки әле хатын-кыз буларак андый ук батырлыкка барып та җитмәгән булыр идем. Ләкин минем очракта икенчерәк югалткач, анда инде теге аны моны уйламыйсың бит инде, шулай бит күңелдә булганны аңлыйсың һәм кешегә җиткерәсе килә. Анда шул ук авыл малайлары, алар яшәргә омтылалар. Алар кешелекле, үзләренең кешелек сыйфатларын саклап калып шунда бит алар хәзерге вакытта да менә аларның монда калган туганнары бар, якыннары бар, ирләре, әтиләре, хатыннары, балалары, менә аларга biz битараф булмаслык иде дигән фикерне дә үткәрергә теләдем. Чөнки кеше үзенең ялгыз икәнен тоярга тиеш түгел. Күңелдә һәрвакыт өмет булырга тиеш. Менә әлеге китапларга шушы идеяларны салгачтын, әлеге китапка ничек булса да, мин бит үз максатыма, үземнең намусым белән эшләгән эш дип кабул иткәч, ул җиңелрәк. Кичә Саба район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллинның, Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалованың кунакларга истәлек бүләкләре тапшырып, изге теләкләр җиткерүе белән тәмамланды. Төсләрдә бәйрәм хисе исеме астында кабакка багышланган республика күләм картиналар күргәзмәсе шушы көннәрдә Мөслим районында ачылды. Биредә Россия республика рәссамнарының 36 эше тәкъдим ителде. Мөслим районы бай тарихи мәдәни мираслы һәм табигый үзенчәлекле татар төбәге. Без кунакларын ул үзенең матурлыгы белән әсир итте. Биредәге чисталык, тәртип, урамнарның зәвыклы бизәлеше, биналарның матурлыгы, төзеклеге, халкының кунакчыллыгы төбәкнең визит карточкасы. Биредә халык күпләп каз үстерә икән. Бу кышка карата анда аерым игътибар бирелгән. Хәтта район үзәге булган Мөслимдә бәхет дип исемләнгән скверда пар каз сыны да урын алган. Шунда ук мәдәният йорты, батырлар йорты урнашкан. Соңгысы Бөек Ватан сугышы музее. Монда совет халкы тормышындагы иң дәһшәтле еллар, фронтта булган герой якташлары турында бай мәгълүмат тупланган. Шулай ук сугыш панорамасы да булдырылган. Электрон станциядә эшләтеп җибәрелгән. Инде безнең күпмедер мәгълүмат тупланды, күпмедер экспонатлар булды. Һәм шуңа күрә инде без инде шушы почмакны киңәйтү өстендә эшләдек тә, Рамил Хамзович безгә тәкъдим итте менә шушы гаражны. Biz indi ularning garajdan muzey yasabilir mikan deb bu ayttirdik, tigini ayttirdik и bugungi kunda bu chetdan qaraganda bir kishida aytmasa mana bunda muzey bor deb bildi. Shunga ko'ra endi kirgach butun shu qota garajlarda muzey yasab bo'lar ekan. Действительно, mana ko'rasan remontni yamasi da saqlangan, bizning transfer yasadik. Tiginde bizning 3D binokl qaytib jetirga tegish. Mana shu panorama тирләнә, шушы солдатларында сугыша, шушы бинокльгә карагач. Бу электрон станция безнең 3 бүлеккә бүленгән, ветераны войны, ветераны тыла һәм дети войны. Һәрберсе алфавитный порядок буенча тутырыла. Менә кеше безгә мәгълүмат алып килә, һәм без аларны даими рәвештә монда тутырып, өстәп барабыз. Бу залда исә герой шәһәрләр турында мәгълүматлар урнаштырылган. Мөслим авылының тагын бер мактанышы ул туган якны өйрәнү музее. Төрле чорларны чагылдыручы экспонатларга бик бай ул. Бүгенге көндә музейда күргәзмәләр өчен аерым зал эшли һәм кабакка багышланган картиналар күргәзмәсе дә нәкъ менә биредә урнаштырылган иде. Халык бәйрәмнәрне бик яратып кабул итә. Күргәзмәне ачу тантанасына да бердән булып килде мөслимлеләр. Бәйрәмдә күргәзмәгә башлангыч биргән Соба дулкыннары телерадио компаниясе коллективы, аның җитәкчесе Әлфия Мөбәрәкова, районыбызның оста гармончысы, җырчы Минислам Кәримов, Россия рәссамнәр берлеге әгъзасы, Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗев һәм республикабызның бер төркем сәнгать һәм иҗат әһелләре һәрвакыттагыча бергәләшеп әлеге чараны ачу тантанасында катнашты. Хуҗалар тарафыннан сәламләү сүзе белән Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов чыгыш ясады. Безнең районыбызда инде мондай чараларның булуы әлбәттә бик тә куандыра. Без инде Мөдәррис абыйның командасы белән бик матур гына, бик тигез элемтәдә эшлибез. Мөслим ягы инде ул гомер буена сәнгатьне яратты, сәнгатьне үз итте һәм инде үзебезнең яктан да сәнгать өлкәсенә чыккан шәхесләребез бик күп. Аларны санап китү монда кирәк түгел, ләкин инде ниңә дип әйтсәк тә, Мөслим ягы ул җырлы, моңлы як, сәнгатьне яратучан як. Шуңа күрә Мөдәррис абыйга мин бик зур рәхмәтне әйтәм. Шушы чараны оештырып монда үзебезнең танылган республикабызның танылыклы художникларының әсәрләре монда алып килгән өчен һәм инде бу чарада катнашкан һәммә кунакларыбызга, сабаларга, кем генә булса да безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Ясалган бу картиналар әлбәттә безнең балаларыбызга музейны
Килеп караучы безнең өлкәннәребезгә, ветераннарыбызга әлбәттә мәдәни бер сәнгать үрнәге булсын иде. Инде менә мондый чаралар, алар әлбәттә безнең балаларыбыз инде монда килерләр, карарлар ай дәвамында. Һәр бу күргәзмәдән үзләренә генә хас бирәк сыйфатлар алырлар, чөнки монда төс, монда матурлык, монда күркәмлек, монда барысы да чагылдырылган. Республика буенча сәяхәт итүче кабак сурәтләнгән картиналарның бу 8нче тукталышы. Картинабыз бар хәзер шушы темага багышланган. Әмма ләкин безнең шушы күргәзмә заллары зур булмага күрә без алып килдек бер төркемен генә. Безнең монда 36 картина. Калганнары безнең Арчада менә ул күргәзмә. Без аннан соң Арчадан китәчәк Марагалда бирсә, бу безнең күргәзмә кайтачак Лениногорскига моннан. Азнакай, аннан соң Азнакайдан соң безнең Баулы. Күргәзмә шулкатлы җылытон бирә кешеләргә, чыннан да монда зур профессиональ кешеләр, чөнки монда Россия рәссамнар берлеге рәссамнары һәм алар кандидатларның эшләре куелган. Менә бик күркәм күргәзмә. Без инде мөслимне яратабыз. Монда безнең бер төркем рәссамнар эшләп, казга багышланган темаларын ачып, монда бүләк итеп калдырдык. Һәм без монда кайттык инде үзебезнең туган якка кайткан кебек, монда безне беләләр. Монда безнең картиналарыбыз. Кабак бәйрәме 21 ел дәвамында үзлексез байлар сабасында үткәрелә һәм узган ел Татарстан һәм Россия рәссамнар берлекләре тәкъдим иткән бу картиналар бәйрәмнең ачышы булды. Төрле композицияләр, кабактан бишкән бәлешләр, кабартмалар, бөркәннәр, кабак соклары ясап шулай өстәлләргә куялар. Шундый матур бәйрәм сабан туе кебек үтә. Без аны район үзәгендә, нәкъ үзәк мәйданда үткәрәбез. Безгә инде соңгы вакытта Арча, Балташ, Кукмара, Теләче районнарыннан да киләләр. Без аны киләчәктә республика күләменә күтәрәсебез килә. Алга таба Әлфия Мөбәрәкова Мөслим туган якны өйрәнү музее директоры Нәзилә Бәдретдиновага истәлек бүләге тапшырды. Чарага каллиграфия остасы Нәҗип Нәкыш та кайткан иде. Үзенең фикерләре белән якташыбыз Мәдәни җомга газетасы журналисты Сөембикә Кашапова да уртаклашты. Алга таба музыкант җырчыларның да чыгышлары булды. Саба делегациясе белән килгән гармунчы җырчы Минислам Каримовны халык аеруча яратып кабул итте. Бу залда төрле темаларга багышланган күргәзмәләр еш оештырыла. Кабакка багышланганы үзенең төсләргә бай булуы, бәйрәм рухы бүләк итүе белән җәлеп итә ди күргәзмәне карарга килүчеләр һәм очрашудан канәгать калуларын да белдерделәр. Һәм бу бәйрәмләребездә ай буе дәвам итә. Балалар килерләр бу күргәзмәне карарга, өлкәннәребез килерләр, мөслим кунаклары килерләр иншаллах. Бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Ирактан килгән кунакларыбызга да бик зур рәхмәт. Үзебезнең мөслимләргә дә бик зур рәхмәт. Бик үзенчәлекле картиналар. Һәрберсенең үз алымы, үз адымы, рәссамнарның һәрберсенә туктап, зур итеп уйланып, карап торып була. Картиналар бик матур. Кабакка мөнәсәбәтегез нинди? Үзегездә үстерәсезме кабакны? Яратып үстерәсезме? Ашыйсызмы дип? Бәлешләр пешерәбез. Булай сөт белән генә пешереп булай ашыйбыз. Бик файдалы. Ул биерләргә бик файдалы кабак. Җылы очрашу булды. Менә үзегез әйтмешли, без кайчан күрер идек? Шулай бит. Сөембикә Кашаповны кайчан күрер идек? Барыгызны да без кайчан күрер идек? Бик зур рәхмәт. Без мөслим кешеләре үзебезне иң матур, иң саф, татарча матур шундый сөйләшәбез дип уйлыйбыз инде. Исем китеп тыңладым. Шул кадәр җылы, шул кадәр матур. Менә мондагы күрәбез, шундый матур, натюрмортлар, кабак төскә бай, ул җылы төс, менә ул бөтен картиналарга үзенә нитеп тора, матур итеп, менә шуннан да төсләр бәйрәме биреп тора, менә шундый кабак. Рәхмәт менә шундый бик зәвыклы, матур выступка килгәнсез, без монда киләчәкбез әле укучылар белән дә, группалар белән обязательно безне карап китәчәкбез. Зур рәхмәт сезгә.
Республика күләм күргәзмәнең киләсе тукталышы Лениногорск шәһәрендә булачак. 26 апрель бийек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтәбез. Бу дата елда республика күләмендә шул исәптән районыбызда да төрле чаралар белән искә алына. Шәмәрдәннең яшьләр үзәге Саба муниципаль районы башкарма комитеты, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе һәм Саба таңнары газетасы белән берлектә укучылар һәм яшьләр арасында «Мин тормышны яратам» дип исемләнгән шигырь бәйгесе оештыра. Максаты телебезне, милләтебезне яшәтү, яшьләрдә туган телгә мәхәббәт уяту, патриотлык хисләре тәрбияләү, Тукай иҗатын өйрәнү. Катнашучылар жюри комиссиясына Тукай шигырьләрен сөйләп, видеоязмалар җибәрергә тиеш иде. Бәйге игълан ителгәннән бирле шактый эшләр килде. Алар социаль челтәрләрдә куелып, халык төркеменә тапшырылып бара. Төп җиңүчеләр 29 апрель көнне Дулкын радиосында игълан ителәчәк. Туры эфирда 9 сәгать 30 минутта тыңларга онытмагыз. Өндә түгел, төштә күрдем аны. Алсу таңның сызылып атканын, көмеш сөңге булып тезелешеп, кыр казлары очып кайтканын. Кыр казлары очып килә иде, таң нурына манып төшләре. Нигәле шул төш онытылмый, онытылганда башка төшләрем. Жир ям яшел иде, күк зәп-зәңгәр, шундый матур якты яз иде. Җиргә, күккә, төпсез зәңгәрлеккә бакта аклыңнан яз инде. Габдулла Тукай китап. Hiç de күңелем ачылмаслык эшем пошса, үз үземне күрәмичә рухым төшсә. Җафа чиксәм, йөдәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра хәсрәт килеп, алмаш-алмаш, күңелсез уй белән тәмамланган сабаш. Күзләремдә кибеп җитмәгән исә, хәзер генә сыгылып булган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. Шуннан гына дәртләрмен дәрмән табам. Шулай ук бүген шагыйрьнең туган көне уңаеннан Тукай паркында Саба районы мәдәният бүлеге һәм район китапханәсе Сандугачтай моңлы Тукай теле дигән исем астында шигырь бәйрәме дә оештырды. Шигърият бәйрәме белән әдәбият сөючеләрне, килгән кунакларны Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миңнеханов тәбрикләде. Бу хакта тулырак Атна информацион программасының киләсе чыгарылышында сөйләрбез. 24 апрель көнне Байлар Сабасы мәдәният йортында Шаяннар һәм Тапкырлар клубының Алга Республика лигасы үтте. Биредә республикабызның иң күңелле яшьләре җыелды. Чарада Сабаның Жумайсынба, Ничек бар шулай, Чаллы шәһәренең Технас, Казан шәһәреннән Этап, Илдус Ильясович командалары катнашты. Рус Республика лигасында Гран-прига Казан Милли тикшеренү технология университетыннан Илдус Ильясович командасы ия булды. Беренче урында Этап командасы. Чаллының Технас командасы көмеш медаль бирелде. Алга Татар Республика КВН лигасында Гран-прины Саба урта мәктәбенең Ничек бар шулай командасы алды. Беренче урында гимназияның Жумайсынба командасы. Катнашучылар арасында иң яхшыларын да аерып бүләкләделәр. 26 апрель халыкара радиация һәлакәтләре һәм бәла казалары корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. 1986 елның 26 апрелендә Ленин исемендәге Чернобыль атом электростанциясының 4 блок реакторы шартлый. Бу фаҗига кешелеккә онытылмаслык зур зыян сала. Чернобыль атом электростанциясе зонасында авария нәтиҗәләрен бетерүдә 600 меңгә якын кеше, шул исәптән 3500 татарстанлы катнаша. Шартлау вакытында 50 кеше һәлак булган дип исәпләнелә. Районыбыздан Чернобыль атом электростанциясе һәм маяк җитештерү берләшмәсе аварияләре нәтиҗәләрен бетерүдә барлыгы 19 кеше катнашкан. Иртәгә 26 апрель көнне зур экологик акция бөтен Россия өмәсе узачак. Барлык райондашларыбызны туган якны төзекләндерүдә үз өлешен кертергә чакырабыз. Өмәдә бердәм катнашык, тирә-ягыбызны чисталыкта тотыйк. Узып баручы атнабыз шундый яңалык хәбәрләре белән истә кала. Кичләрегез һәм ялларыгыз күңелле һәм матур үтсен. Тормыш юлларыгыз шатлык куанычлардан гына торсын. Исән сау булыгыз.